Хөрмәтле Нурлатлылар, берничә көннән безнең яңа 2018 елга аяк басабыз. Узып баручы ел безнең өчен динамик үсеше елы булды. Без үз алдыбызга куйган бурычларны үти алдык. Районның социаль-экономик күрсәткечләре халкыбызның тормыш дәрәҗәсен яхшыртырга шартлар тудырды. Районда эшмәкәрлек үстерә, ул халыкны эш белән тәмин итүгә булышты. Имин тормышыбыз нигезендә милләттәре татулык булды. Республика җитәкчелеге ярдәмендә трак һәм социаль объектлар төзү, инфраструктур бурычларны хәл итү, зур тәрбияви программаны тормышка ашыру халкыбызда киң яклау тапты. Узган елда салынган ныклы нигез безгә яңа елга зур планнар белән аяк басырга реаль мөмкинлек бирә. Мин ышанам, Нурлатлылар, тормышыбызны яхшырту хакына бердәмлек һәм тырышлык белән үсеш темпын тагы да артырырга әзерләр. Чын күңелдән һәммәбезгә бу елда уңышлар телим. Яңа ел ул яңа өметләр тулы гаилә бәйрәмедә. Ул һәр йортка яңа шатлыклар, бәхет, именлек, матур ниятләр алып килсен. Яңа ел белән, кадерле дуслар.